Ey, seni sen nişit yaratmışsın, tanış мұңнар ağlayıklardan, baram ele diler minzelege. Bu jırnısın kimler ötmağan, tuğan yakkağına barmılar iş, tuğan yakkağına koytalar. Bu şiiri yollarının avtoru, yoktaş şairimiz Minzele tübeginin gururluğu Reşit Gerey. Her tübeknin tanılgan şəxsləri, bilgili kişileri bula. Lekin şular arasında da tuğan yağını köklerge көтеріп maqtağan, ona don jırlağan, tuğan jirin zorlağan hem en mühimi, özünün yazmışın şul tuğup üsken yağı bilen bir bütün itip көрген şəxslər bula. Reşit Gerey Minzele tübeginin ene şunday ulu. Вакыт жиле шагыйрь туып үскән авылны Минзеле районыннан алып Тукай районына кушса да, шагыйрь бүтән барлыгы күңеле белән Минзеле улы булып калды. Бу хакта кабат-кабат шигырьләрендә дә билгеләп үтте. Ул гомере буе туган ягын эзлеп яратты, горурланды, сагынып, җирсеп яшәде һәм шул сагынуын басар өчен һәр вакыт туган районына, туып үскән якларына кайтып кына торды. Reşit Gerey иҗаты тулысы белән туган җиренең гүзәл табигатенә, аның хезмәт сөюче гади кешеләренә багышланган. Reşit Gereyне хаклы рәвештә татар шигъриятендә авыл темасын үстерүче туган ягының моңлы җырчысы дип атарга мөмкин. Узган гасырның 80-90 елларында Минзеле район газетасының баш мөхәррире булып Reşit Gereyнең якын дусты, фикердәше Мөҗип Хәбриев эшләде. Мөҗип абый да нәкъ Reşit абый кебек тыйнак, гади, кешелекле, сабыр һәм бик акыллы, зыялы кеше иде. Аларның юлларын язмыш үзе очраштыргандыр күрәсең. Бу ике шәхес арасындагы дуслык ниндидер бер үзгә дуслык. Алар арасында хәтта туганнарча мөнәсәбәт бар иде шикелле. 1999 елда Reşit абый вафат булгач, Мөҗип Хәбриев Минзәледә Reşit Gerey музеен оештыру идеясын тәкъдим итте һәм бу эшне башлап йөрүчеләрнең берсе булды. 2001 ел 4 май. Бу көнне Минзеле балалар китапханәсе бинасында Reşit Gerey музее ачылды. Кунакларны балалар китапханәсе җитәкчесе Лениза Гаваз кызы Якиева каршылады. Килгән кунаклар өчен беренче экскурсия үткәрде. Музей ачу тантанасында Reşit абыйның тормыш иптәше Мөнирә апа да катнашты. Музей ачу тантанасында тагын бер сөенечле хәбәр яңгырады. Шул көнне Минзеле шәһәре балалар китапханәсенә Reşit Gerey исеме бирелде. Китапханә диварына якташ шагыйрыбыз исеме язылган такта беркетелгән көндә шәһәрдә зурлап билгеләп үтелде. Музейның оешуы, ачылуы белән без тулысы белән Мөнирә апага рәхмәтлебез. Музейда бәхәссез экспонатлар бар. Аларның саны 80-нән артык. Булар шагыйрьнең шәхси әйберләре, фотоальбомы, киемнәре, автографлы китаплары, фоторәсемнәре, аның тормышы һәм иҗаты чагылган вакытлы матбугат, кул язмалары, хатлары. Балалар китапханәсе урнашкан әлеге бина гамәлгә яраксыз дип табылгач, 2008 елда китапханәне дә анда урнашкан Reşit Gerey музеенда башка бинага күчерәләр. Балалар китапханәсе үзәк китапханәдә, музей вакытлыча Минзеле татар гимназиясе бинасында сыену таба. 2015 елда балалар бакчасы өчен махсус төзелгән бинада вакытлыча урнашып эшләгән гимназия яңа бинага күчерелә. Гимназия булган бинада балалар бакчасы ачыла. Гимназиядә капиталь ремонт башланып, җитәкчеләр алмашына. Бер бинадан икенче бинага күченү мәшәкатьләре вакытында музей экспонатлары тартмаларга тутырылып, складка куела. Китапханә хезмәткәрләре кыйммәтле экспонатларның югалуыннан куркып, аларның язмышы өчен борчылып, 2019 елда әлеге экспонатларны кабат балалар китапханәсенә алып кайттылар. Балалар китапханәсе урнашкан бүлмәләрнең мәйданы кечкенә булганга, әлеге экспонатлар үзәк китапханәгә китерелде. 2021 елның апрель аенда Reşit Gereyнең 90 еллык юбилее уңаеннан китапханәдә элеккеге музей экспонатларыннан күчмә күргәзмә оештырылды.
Күргәзмәгә куелган әлеге экспонатлар буенча күп санлы экскурсияләр үтте. Бу экскурсияләргә шәһәребез мәктәпләрендә белем алучы төрле яшьтәге укучылар килде. Әлеге экскурсияләрне инде лаеклы ялда булуына карамастан, китапханә хезмәте ветераны 1985-2008 елларда Минзәлә балалар китапханәсендә җитәкче булып эшләгән, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, районда Рәшит Гәрәй музеена нигез салучы һәм оештыручыларның берсе музейның алыштыргысыз экскурсоводы Лениза апа Якиева үткәрде. Шагыйрьнең 90 еллык юбилее уңаеннан районыбызда һәм республикада зур чаралар үтте. Шуларның берсе Түбән Кама үзәк китапханәсендә узган Рәшит Гәрәй исемендәге беренче республика күләм укулары булды. Һәм анда Минзәлә китапханәсе хезмәткәрләре дә катнашты. Укуларда катнашучыларны Минзәләдә Рәшит Гәрәйнең музее тарихы кызыксындырды. Экспонатларның шундый кызганыч хәлдә булуын әйтү, аларның язмышы турында сөйләү укуларда катнашучылар алдында да, аеруча Мөнирә апа алдында да бик кыен булды әлбәттә. Шушы укулардан кайткач, без китапханә хезмәткәрләре үз алдыбызга зур максат куйдык. Ничек кенә булса да, әлеге музейны яңартырга һәм торгызырга, әлеге максатны тормышка ашыру өчен без төрле юллар эзли башладык. Шул юлларның берсе Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте тарафыннан ел саен үткәрелә торган грантка юллама җибәрү булды. Үзебезнең изге максатыбызны аңлатып, грант бирү комиссиясенә хат юлладык. Бәхетебезгә безне ишеттеләр һәм без Рәшит Гәрәйнең музеен торгызу өчен 220 мең сум күләмендә грант тоттык. Эшебезнең нәтиҗәсен күрү безне тагын да канатландырды һәм әлеге проектны тормышка ашыру өчен эзлекле эш башланды. Экспонатларны кабат барлап чыгып, тематик яктан төркемләдек һәм аларны урнаштыру өчен кирәкле булган шкафлар, тумба стеллажларга заказ бирелде. Рәшит абый үткән тормыш юлын барлап, аны берничә чорга бүлдек һәм бездә сакланган экспонатларны шул чорлар буенча төркемләп стендларга урнаштырдык. Фикер алышканнан соң Рәшит абыйның үз туган төбәге һәм Минзәләдән чыккан якташ язучы шагыйрьләр белән гомере буена дус-тәнә һәм тыгыз элемтәдә яшәвен исәпкә алып, якташ язучылар дигән стенд куелмаса, музеебыз тулы булмас дигән фикергә килдек. Киләчәктә музейны якташ әдипләребез тормышын һәм иҗатын яктырткан экспонатлар белән дә баетырга уйлыйбыз. Музей торгызу эшендә район үзәк китапханәсендә һәм аның балалар бүлегендә эшләүче хезмәткәрләр генә түгел, бәлки авыл китапханәләрендә эшләүчеләр дә зур өлеш кертте. Рәшит абыйның туган авылына, аның якын туганнары янына барып, истәлекләрне барладылар. Шагыйрь тормышы белән бәйле урыннарны, аның кендек каны тамган нигезне, нәни тәпиләренең җылысын саклаган авыл урамнарын күреп, фото һәм видеога төшереп кайттылар. Шагыйрь Рәшит абыйны белгән кешеләр белән туры эфирлар үткәрелде. Рәшит Гәрәйнең туган авылы Малтабар авылы башлангыч мәктәбе бинасында да аның музее эшли. Анда да шагыйрьнең күп кенә шәхси әйберләре, киемнәре, кул язмалары, хатлары саклана. Рәшит Гәрәйнең 90 еллык юбилее уңаеннан әлеге музейда да чаралар узды. Һәм шул чараларның берсендә Минзәлә үзәкләшкән авылара китапханәсе директоры Резидә Нәҗип кызы Ягафарова белән ветеран китапханәчебез Лениза Гаваз кызы Якиева да катнашты. Малтабардагы музейны оештыручы, аның җитәкчесе Җәүдәт Галимҗан улы Харасов үзләрендә булган аерым экспонатларны биреп җибәреп, безгә аларның күчермәләрен алырга мөмкинлек бирде. Хәзер бездә Малтабар музеенда булган экспонатларның да күчермәләре саклана. Музей яңартуны максат итеп кую белән безнең өчен иң кыены бүлмә юклыгы иде. Уйлаша торгач, анысын да хәл иттек. Фондыбызны һәм әдәби бүлекләрне үзгәртеп корып, үзебезнең китапханәдә үк музей өчен почмак булдырдык һәм барлык җиһазларны, экспонатларны урнаштыру җаен таптык. Бүген якташ шагыйребез Рәшит Гәрәйнең яңартылган музее сезнең алдыгызда. Аны булдыру өчен тулы бер команда хезмәт куйды. Бу музей безнең барыбызның да уртак хезмәте, аны булдыруда киңәшләре, тәкъдимнәре, экспонатлар һәм хезмәтләре белән ярдәм иткән барлык кешеләргә дә чиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Музеебыз озын гомерле булсын. Рәшит абыйның үзе кебек үк тыйнак та, ягымлы да, сөйкемле дә килеп чыкты ул. Бәлки, кем белә, еллар узгач, әлеге музей Минзәлә төбәгеннән чыккан барлык язучы шагыйрьләрнең иҗатын яктырткан тулы бер әдәби музейга әйләнер.